Саньяп ауыл биләмәһендә узган совет көне Касқын авылы клубынан башланып китте. Элекке башлангыч мәктәп бинаһында хәзер авыл клубы урынлашачак. Бүгенгә бинала ремонт эшләре бара. Яңа елга электр уты үткәреп, йылы биреп, халык менән байрамдарды ошында каршыларга инети урындагы авыл хакимияте биләмәһе башлыгы Фәния Әхмәт кызы. Авыл халкы үзе ошо бинаны ремонтлар өчен акча йыйган. Киләсәктә урындагы башлангычларга булышлык итү программасына нигезләнеп, клубтың эсен, кыйыгын ремонтларга ниятләйләр. Киләһе тукталыш Саньяп авыл мәдәният йортында. Тәүлә район хакимияте башлыгы Гайса Янбаев халыкты кабул итте. 5 кеше төрле юнәлештәге һораудар менән мөрәҗәгать яһаны. Төп мәсьәләләрнең бере Касқын авылында фельдшер кирәк. Тагы бер каршылык. Касқында ФАП йимерек хәлдә. Был һорау буенча һөйләшүдә район хакимияте башлыгы дөйем йыелышта дәвам итте. Киләсәктә шул ук Касқын клубы нигезендә фельдшер-акушерлык пунктына урын биреләсәк. Бүгенге көндә күп ФАП бүлмәләре мәдәният усаклары менән бер биналарда урынлашкан. Санаган хатта кешеләрнең кем акча тиеш ул? Участковыймы, сельсоветме, кем? Шулай ук йыелышта эскелек проблемаһына нык басым яһалды. Һәр авыл халкы үзенең авылында кем көмешкә, сурагат менән хату иткәнен яхшы белә. Тик арба урындан кузгалмай, эт өрә, ә караван һаман юлын дәвам итә. Һәр авылда шул ук хәл кабатлана. Халык белә, хакимият белә, полиция хезмәткәрләре лә яхшы таныш, ләкин агу хаткан нөктәләр туктамай. Искәндәрдә кыруын дәвам итә. Йыелышка кире кайтып, шуны әйтергә була. Саньяп авыл биләмәһендә үткән совет көнендә күтәрелгән һорауларның бүген күбеһе хәл ителгән тиргә була.